Чираттагы хәдис ган Әби Хурайрата. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استؤذن على الرجل وهو يصلي فإذنه تسبيح Әби Хурайра радиаллаһу анху хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр Әгәр э, берәр кешегә намаз укыганда, мәсәлән, өендә берәр кеше намаз укыганда, аңа ишек шакып берәр кеше керергә рөхсәт сорый икән, ул намаз укыганда аның рөхсәт итүе нәрсә була? Тәсбих әйтү, ягъни сүбханаллаһ дип әйтү. Сүбханаллаһ дип әйтү. Ва иза стузина аля мар'ати ва хия тусалли фа изнуха Тәсфик. Хатын-кыз укыганда, мәсәлән, хатын-кыз укыганда өенә керергә берәр кеше рөхсәт сорый икән, аның рөхсәт итүе намаз вакытында нәрсә була? Кул чабу. Ягъни кул белән шулай итеп э, сугып алу. Ир кеше субханаллах дип әйтә, хатын-кыз шулай итеп кулы белән сугып ала. Шуңа күрә бу хәдистә әгәр син намаз укыйсың икән, Беренчедән, син намаз укыйсың икән һәм шул вакытта берәр кеше керергә рөхсәт сорый икән, ишеңне шакып, яисә тавыш белән керергә ярыймы дип, син ир кеше икән, сүбханаллаһ дип әйт. Сүбханаллаһ дип әйт. Хатын кыз икән, кулыңны чабып ал, кулың белән сугып ал. Һәм шулай инде берәр, берәр йортка керергә теләгән кеше, беренчедән, чит йортка рөхсәтсез керергә ярамый. Чирт йортка рөхсәтсез керергә ярамый. Шуңа күрә син рөхсәт сорап, ягъни ишек шакып, син Сүбханаллаһ дигән тавышны ишетәсең икән, ягъни кул чабып алган тавышны ишетәсең икән, димәк сиңа керергә рөхсәт ителде. Димәк сиңа керергә рөхсәт ителде һәм бу вакытта йортның хуҗасы димәк нәрсә эшли? Нәрсә эшли? Намаз укый. Йортның хуҗасы димәк намаз укый. Дәвам итәбез.